Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hörmətli televizor qarawçılar. Bugün 3 fevral пәнҗешәмбе. Мен Эльза Ахмәдҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле матур көн теләп калабыз. Бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын алдагы минутта белербез. Бүген 3 февраль көнне халыкара сүгенү, начар сүзләр әйтүгә каршы көрәш көне. Көндәлек тормышта сүгенүне тоеп кына бетереп булмый. Шуңа да төрле тәрбияви чаралар үткәреп, үз-үзеңне контрольдә тоту кирәк. Бүген мөселман календаре буенча Рәҗәб кичәсе, Мөхәммәд пәйгамбәрнең әтә-әнисе Абдулла белән Әминәнең кавышкан көннәре. Мөселманнар бүгенге көнне аеруча дугада үткәрергә тәкъдим итәләр. Чөнки Аллаһ Тәгалә адәм баласының дугаларын ишетеп, гөнаһларын ярлы кагып, мул тормыш бүләк итәргә мөмкин. Бүген ягымлылык яки мөлаемлелек көне. Ягымлы сүз, ягымлы йөз дигән төшенчәләр барыбызга да мәгълүм. Фәлсәфәчеләр мөлаемлекне дәва һәм табигатьтән бирелгән зур бүләк дип саныйлар. Бүген резинкалы бияләй көне. Күбрәк очракта бу совет чоры күренеше дип әйтәләр. Бияләләрнең беренче дөхсәләре 13нче гасырда барлыкка килгән. Кулны салкыннардан саклаучы бияләләрне тегәләр, бәйлиләр, киездән бастыралар. Кеше тормышының, галәмнең асылы гүзәллек. Шигърият исә шул гүзәллекне күрергә һәм аңларга ярдәм итә. Көндәлек тормышның эреле-ваклы проблемаларын читкә куеп, күңел шигърияткә сусаганда, без сезне Камал театрына, Киек каз юлынан дип исемләнгән шигъри музыкаль кичә карарга чакырабыз. Бүген бездә кунакта әлеге кичәнең авторы, режиссеры һәм башкаручысы Илтизар Мөхәммәтгалиев. Хәерле көн, исәнмесез, Илтизар? Хәерле көн, исәнмесез, Эльза. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле Татарстан дәүләт телерадио компаниясе тамашачылары. Илтизар, бу сезнең беренче тәҗрибә дип аңлыйм, менә шушындый шигъри музыкаль кичә. Аның идеясы ничек килде? Кайсы шагыйрьләрнең шигырьләрен тупладыгыз? Нинди музыкалар яңгыраячак? Тамашачыларга да бәян итеп китсәгез иде. Бу теге халкыбызның аптыраганнан суям кәҗәкәем дигән гыйбарәсе бар бит, шуның шикелле ябылып яшәдек бит 20нче елда. Нәрсә буласы билгесез булды. Күп Мегә буласы билгесез булды. Ни өчен, ни дәрәҗәдә куркыныч икәнлеге билгесез булды. Һәм ярты еллап бит инде фатирларда бикләнеп, хәтта ипигә генә чыгып, аптекага гына чыгып яшәдек. Шуннан бер атна ничектер ул әллә нәрсә аның кыенлыгы сизелмәгән шикелле булды. Киресенчә гаилә белән бергә чәйләр эчеп, телефоннан шалтыратмаган кешеләргә шалтыратып, телевизордан сез куйган эфирларны рәхәтләнеп, җинтекләп карап, шулай бер атна яшәдек. Шуннан соң ич пыша башлады. Ничектер менә ял итү, әгәр дә нинди эшем эшләнмәсә, мин мәсәлән ялны ялга санамыйм, ничектер гомерем исрафка уза кебек тоела. Шуннан чыгып утырам балконга, урамдагы кешеләрне күзәтәм. Әле кыш иде бит, кар ява, күңелгә истә булган шигырьләр, истә яңара. Берсен сөйләп карыйм, икенчесен сөйләп карыйм. Шуннан соң сөйли, карыйм, бер ярты сәгатьлек репертуарым бар. Карале мин әйтәм, тукта әле дип, тагын вакыт бар дип, бер-ике шигырьне яңаны бикләп, безнең әни мәрхүм шигырь бикләү иде, ятлау түгел. Шигырьне бикләдем. Нинди матур төшенчә, үзенчәлекләре. Элек гомумән татар теле байрак иде бит ул. Элекеге заманда язылган әсәрләрне карасаң, ул тоясың ул тел байлыгын. Шуннан бер сәгатьлек программа булды, Эльза. Тукталып әйтәм, моны әзрәк иләргә кирәк, ниндидер бер калыпка, тәртипкә китерергә кирәк. Чыктың да, музыка куйдың да, шигырь сөйләдең, булмый бит. Шулай бит, мин үзем хәзер бигрәк тә социаль челтәрләрдә ниндидер теге йогага утырып уйый торган бер музыка куялар да, медитация дип атыйлар, медитация. Аның да үз тамашачысы бар, аларга әлбәттә мин аларны гаепләмим, ләкин миңа бу гына җитми. Җаным, нишләп ташлап киттең, мин калдым хәзер карап утырам акын суларга дип, музыка куеп, кешенең күз яшен савып утыру минем өчен ничектер ул яхшы әйбер түгел шикелле. Шуннан соң мин нәрсә әйтә алам кешегә? Гомумән хәзер менә сәнгатьтә, дөнья сәнгатендә дә хис кенә түгел, әзрәк
хис белән ниндидер мәгънә төшедә салмасаң, хәзер кызык түгел, шулай бит. Барыбер да цивилизация алга таба бара. Кеше күңеленең менә шушы хисләреннән башка башына да нәрсәдер салып китәсе килә. Мин нәрсә әйтә алам? Уйлана башладым, һәм ни өчен мин әйтәм, менә бу кайсы бер шигырь 4 юллыкны гына укыйсың, тетрәндерә. Әмма кайчагында кирпич калынган романнан укыйсың, кайчан кызыгы башланыр, кайчан кызыгын башланыр, теге йокы терапиясе дорожада эчәсе килми, кайбер романнарны укып йоклап китәсең. Мәйтәм, моның сире нәрсәдә? Кеше тырыша, яза, нишләп кемгәдер Ходай Тәгалә теленә сала, кемгәдер салмый. Менә бу гармония диләр бит инде. Кешенең күңеленә ничектер ике сүз белән дә кагылып булуны. Аны ничек кагылып була? Ул нәрсәдән тора? Бу турыда баксаң, мин укый, карый, борынгы заманнардан, инде Пифагор заманынан уйланганнар икән. Музыкада да колакка ягымлы яңгырый торган 3 интервал бар икән. Кварта, квинта, октава. Менә әгәр дә ширкәү музыкаларын тыңласаң, борынгы гимннарын тыңласаң, иң күп интерваллар менә шушылар анда катнаша. Кеше аны белми сәбәбен. Менә күңелгә якын дип тыңлый. Менә аның сире бар икән. Тагын нинди сирләре бар икән дип тагын укый башладым. Менә шушы сирләрне әлбәттә мин хәзер монда килеп синең каршыңа утырып, зур аудитория каршында барсында ачмыйм. Аларны ачар өчен менә шушы 12 февральдә кичке 7дә безнең Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кече залына чакырам. Шунда бу хакта. Әлбәттә чыгып мин лекция гына сөйләшә башласам, ул кызык булмый. Шуңа күрә матур шигырьләр белән үрелдереп, һәм әлбәттә музыкаль паузалар белән дә бизәп. Музыкаль паузаларга килгәндә без бит инде ябылып иҗат иттек моны. Фатирда ниндидер фатир сәнгате булды. Минем иптәшем дә Ләйсән Рәхимова, шушы Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисткасы. Ул инде безнең җырга хәвәслегендә әзрәк шарлады, романслар, романска түгел, романс дигәч кеше курка башлый. Романсында бик матурлары бар. Куркырга кирмәкле. Яkin безнең романсларны шул матур иҗат иткән. Рөстәм Яхин инде ул безнең инҗебез. Менә шуңа махсус безнең әле Рөстәм Яхин иҗатына багышланган премьера да булды. Безнең хәзер оркестрыбыз бик зурайды. Данияр Соколов аның баш дирижеры. Ул гел идеяләр белән яши, һәм менә син әйттең, Рөстәм Яхинның исемен телгә алдың, аның буенча зур иҗатына ниндидер Читтән бер караш, бер яңаша бер караш. Менә шундый караш калды минем, ул кичәне карагач, хәзер әзгенә темадан читкә киттек, әмма дә ләкин ул шушы калып тагы тема. Рөстәм Яхин үзе күренмәсә дә, менә шушы кичә ахырында миндә Рөстәм Яхин минем белән сөйләшкән кебек тәэсир калды. Тамашачы тетрәнеп калды. Югыйсә бит хәзер бездә ничектер ул шаблон буенча күнегелгән, әгәр афишада дирижер таягы күрәләр икән, Рөстәм Яхин диләр икән, роман сөйләр икән, бу инде бераз нирәк, авыр, теге башка уйланырга нәрсә кирәк дип, бу бөтенләй башкача ниндидер кеше ишетмәгән фактлар анда, кеше ишетмәгән ниндидер тетрәндергеч вакыйгалар, аның тормышының шул хәтле фаҗигале яклары да, матур яклары да. Ул менә бит консерваторияда Мәскәүдә укыганда беренче номерлы Татарстандан килгән композиторлар арасында гына түгел, студентлар арасында, гомумән Мәскәү консерваториясында Шостакович аңа беренче номерлы иң талантлы укучы дип караган. Менә шул кичәдә дә бер романс яңгыраячак. Менә бу, аннан соң яңа ниндидер кеше ишетмәгәнрәк. Аннан соң татар музыкасын бөтенләй яңгырашта мин гитара, яңгыратмакчы булам. Чираклы рәвештә Луиза Янсуарның мин интернетта шигъри кичәсенә тап булдым. Ул шулай ук мин яраткан ниндидер шундый уңайлы гына, кичкенә генә камера форматында гына шундый. Камера форматында, аны квартирниклар диләр инде, аның шундый форматы да бар хәзер, бик популяр яшьләр арасында. Музейда оештырган ул шигърият кичәсе. Луиза Янсуар шулай ук бик креатив, шундый гел нәрсәдер эшләп йөри торган безнең шагыйрәбез, хәзер инде җитәкче постта да утыра. Менә шуның кичәсендә мин бер яшь кенә егетнең гитарада тәфтилә уйнаганын күреп алдым. Моңы да тапшырыла, бирелә.
шундай бөтенләй башка яңгырашта игътибарны да җәлеп итә. Яшьләр авызларын ачып шул безнең борынгы көйләре, безнең гитарада тыңлый. Мине бик дулкынландырды. Дип кисәмә салып куйдым. Аны эзләп таптым. Аның белән хәзер сөйләшүләр тәмамланды. Ул да кичә бездә катнашачак. Илтезер, менә сез менә бу кичәне күңелегездә йөрткәндә иң беренче үзегез өчен эшләргә тырыштыгызмы моны? Менә бу тупланган шушы репертуарыгызны тамашачыга җиткергәме, әллә инде әзрәк тамашачы турында да уйландыгызмы? Ничектер менә аның планкасын әзрәк үстергә, ул да башкача артистларны күрсен иде дигән шундый теләкләр бар идеме? Үзе менә тамашачыны үстергә дигән әйберне белмим. Тамашачы ул без күп бит ул. Ул безгә килгән тамашачы гына түгел. Халык арасында алар үскән, алар бар. Менә мин аны беләм. Минем шикелле мин яраткан шагыйрьләрне, мин яраткан стильдә сөйләгәнне, мин тыңлаган музыканы тыңлаган бик күп кешеләр бар. Мин аларны тоям, аларның белән аралашам да, күбесен беләм, алар бар, аралашмыйча яшәгәнебезне дә, алар ниндидер үз дөньялары белән ялгыз яшиләр. Һәм бик күңелле яшиләр, күңелләрендә шигърият белән яшиләр. Менә шушы матур үз тормышлары белән яшәгән, аерым яшәгән кешеләрне бергә җыеп, бераз бер сәгать ярым кич утырасым килде. Фикердәшләрегезне Фикердәшләр белән бергә туплап. Шуңа күрә монда бу кичәдә аншлаг максат түгел, Эльза. Мин әле аншлаг булмаса ярар иде дип куркам, чөнки анда менә залның планын кереп карасаң, билет алырга урыннар әле бар шикелле, ләкин бит менә бүгенге вазгыятны истә тотып, анда бөтен билет сатылмый, шуңа күрә бар шикелле күренә. Чынлыкта исә инде билетлар аз гына калды. Әгәр дә теләге булган, менә шушы мин сөйләгәннән соң кызыксыну янган, әле мин белмәгән, мин күрмәгән авыздашларым, фикердәшләрем булса, рәхим итегез, 12 февральдә кич сәгать 7-дә бит әйе. Инде әгәр дә 12 февраль кич сәгать 7-дә өлгерә алмасагыз, хөрмәтле тамашачылар, март аенда да 18 мартта кичке сәгать 8-дә, шулай ук җомга көн кич белән Галискар Камал исемендәге театрыбызның кече залына көтәм. Илтезер, күп кенә шигырьләр җыелган дип әйттегез, 1 сәгать укый алам дидегез. Безнең вакытыбыз әлбәттә шикләнгән, ләкин менә күңелегездә менә шушы иртәгә, шушы көнгә туры килгән берәр нинди матур шигъри юлларны яңгыратып үтсәгез. Сер дип әйттек, Эльза, менә Гамил Афзалның май аенда узган 100 еллыгын билгеләп уздык. Мин аның сценарий авторы булдым, мин аның иҗатын 3 ай өйрәндем. Әле гаҗәеп кеше белгән шигырьләр бар, кеше белмәгән шигырьләр бар. Менә шушы мин гомумән шушы кичәне Гамил Афзал һәм Мәдәрис Әгълам шигырьләре белән башлап җибәрәсем килә. Менә уйлансаң гаҗәеп бит, Гамил Афзал булай дигән, тузан булып өчеп йөргән атом тышы серле. Гасырларны алдан күргән акыл көче серле. Бер түтәлдә 2 җимеш, тәме төрле. Үзе шундый гади килештире дөнья серле. Гаҗәеп бит. Әле аның алга таба тирә-яклы нурга манып таң таралу серле. 2 җаннан ялкын алып җан яралу серле. Менә шушы серләр турында Күрә белергә генә кирәк, шулай бит. Шушы серләр турында сөйләшәсе килә, һәм ул серләргә сокланган кешеләр белән бераз кич утырасы килә. Аннан соң инде әйттем, гаиләдә туган кичә дип бу. Ләйсән берничә җыр башкарыр дип өметләнәм, шушы бергә Айдар белән, Айдар Габдрахимов белән. Әле исемен әйтмәдем бит, гитарачы егет дидем, исемен әйтмәдем. Ул музыка Әүхәди исемендәге музыка училищесын тәмамлаган, хәзер консерваториядә белем ала. Айдар Габдрахимов белән һәм аның фикердәшләре, группадаш музыкантлары белән бергә. Аннан берничә шигырьне Ләйсән үзе укып китәр, миңа ярдәм итәр. Мин инде кешене туйдырмас өчен әзрәк иптәшемне дә балкытып алырмын. Һәм инде миңа әле Фарид Рифхатович сүз башым бит шүрәле дигәндәй, кайчан бу сәхнәгә бит әле ул минем башымда туды да чыкты да түгел. Шушы аптыраганнан тукталышта ял итүдә инде 20-нче елны шушы шиир сырхаулар белән
туктап торганнан соң эшкә җыелгач, Фәрит Рафкатович җыелышта инде. Ничек узды ялларыгыз, сагыныштыгызмы, кем нәрсә эшләде? Менә мин әйтәм, мин инде тик кенә ята алмадым, шушындый бер программа туды, Фәрит Рафкатович. Шуны бер кич бездә бәлки күрсәтергә мөмкинлек булыр дигәч, нишләп бер генә кич әйдә репертуарга кертәбез диде. Ай сайын берәр кичә әйдә шигърият кичәсе белән тамашачыларыбыз да андый ихтыяҗ бар, әйдә очрашыйк диде. Менә шул әле мин инде интервью бирә, инде шушы бер сүзләрне кабатлый, кайбер информацияны төшереп тә калдырам. Бу бик мөһим. Мине бит әле сәхнәгә чыгар өчен чакырулары кирәк. Иң менә күңелемә ошаганы шул булды. Театр администрация миңа бөтен ишекләрне ачты, мөмкинлекне бирде. Хәзер теге ярдәмчеләрем дә күп. Мен әйтәм, менә бу гел үзебез гаилә инде, гаиләдә тугач үзебез генә дидем. Нәрсәсе аның бигрәк тә кызык. Әле кызың кайтмыймысың әле тагын, ул да катнашмыймы? Инде минем кызым Мәскәүдә шушы кичәләрне опера, балет, театр, концерт кебек чараларны ут кую рәссамына укый, остасы. Менә Ходай биргәч, каникул вакытына туры килде, хәзер җиңсезганып, әле Ул да сезгә кушылып китте. Ул да бик кушылып китте. Гомумән безнең Мөхәммәд Галиевләр гаилә театры туып килә шикелле. Кызык. Ул сезнең күптән тугандыр инде ул Илтизар, чөнки сез инде ничә еллар бергә бер сәхнәдә иҗат итәсез. Менә бүген дә безнең тапшыру тәмамланганнан соң сез шундук репетициягә Шушы спектакльнең репетициясына Әкиш белән бию пәри тамашачылар шулай. Ой, мин аны бер тапкыр карадым бугай инде, Илтизар, бик зур рәхмәт. Менә бу сезнең Әсхар Соломонович иң якты образларының берсе. Шулай бит, үзегез шигырьдән башка менә күңелегезгә иң ятышлы рольләрне кайсыларын атап китер идегез? Менә мин үз эшен сәнгать эшләп алганда шушы ролемне яратам дип әйтә идем. Хәзер инде профессионал сәхнәгә эшләгәч, ниндидер ул менә шушы ролемне бик яратам дип алам. Айырып алу, шулай дип бу ролемне иң яраткан ролем шушы дип әйтү ничектер ул рольләр алдында хыянәт шикелле. Үзләп кара әле, Эльза, менә уйныйсың бу роль, ул ничектер бит сәхнәдә ничек кеше онытыла кайчагында, онытылганда персонаж кайчагында килеп чыга да, үзеннән үзе ниндидер мөстәкыйль тормышта яшәп ала. Ул менә бу мизгелдә спектакль булып ала да, аннан югала, үткәндә кала. Шул персонажлар арасында, шул миңа ниндидер, мине артист иткән рольләр алдында ниндидер хыянәт шикелле. Баланы айырып, монсыңа айырым яратам дип әйтә алмыйбыз бит инде. Һәрберсендә яратасыз булып чыга. Әсәр Соломоновичка килгәндә, аны Илгиз Зәйниев махсус минем өчен язды. Махсус минем өчен. Аны бит мин Илтизар Әсхәрович. Шуңа күрә Әсхәр дип кушты ул. Соломонович миңа яһүд кебек дип әйтәләр кайчагында, мине яһүдкә тиңләләр. Шуны да бөтен әйберен, чәнечкесен, нәрсәсен миңа карата булган мөнәсәбәтен, миңа карата булган хөрмәтен салып. Сез үзегездән бер нәрсә дә истәмәдегез монда? Истәдем. Шулайдыр, шуңа шаптыра. Аның рөхсәте. Телебезгә булган мөнәсәбәтләр, мәсәлән, анда телебезгә, сез бит татар теленә бик каты борчылып йөрисез, менә телебез бетә дип. Юк, аны мин Илгиз үзе әйткәнчә әйтәм, чөнки тел турында хәзер бер кулың белән авызыңны, бер кулың белән артыңны каплап йөрмәсәң, хәзер ниндидер гаепне ишетергә генә торалар. Шуңа күрә, ләкин ишетәсең Ходай Тәгалә кешегә, мин әйтәм, Хөршидә образыннан иш әйттерәм мин аны. Ходай Тәгалә адәм баласына 8 тишек бирсә дә капларга кулны 2-не генә биргән дип. Илтизар, менә безнең тапшыруыбызның девизы һәр көнегезне матур уй фикерләрдән башлагыз дип әйтәбез без. Һәрбер тамашачыны шуңа өндибез. Сез иртәгезне гадәттә ничек башлыйсыз? Һәм менә нинди теләкләр теләр идегез бүген безне карап утырган тамашачыга? Анонста әйтеп уздың бит хәзер шушы тапшыру башланыр алдыннан. Нинди матур көн икән бу? Мөлаемлек көне. Мөлаемлек һәм ягымлылык көне. Менә мин аны сиңа теге ничек дип әйтим дик, шалында комплимент дип әйтмим. Ничә еллар буе иң мөлаем, иң ягымлы кешеләремнең берсе булган синең янәшәңдә мөлаемлек һәм ягымлылык көнендә әңгәмә кырып утырудан да зур бәхет. Аннан да матур, иртә аннан да матур көн була аламы? Ой, бик зур рәхмәт, канатлар иңдердең.
Көнегезне бүген килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без инде әлбәттә уңыш телибез. Менә бу премьера зур уңыш белән узсын, фикердәшләрегез, шулай иҗат яратучылар, шигърият яратучылар зал тутырып сезгә менә килеп рәхәтләнеп карап утырып кул чапсыннар иде. Рәхәтләнеп китсеннәр иде. Инде ничек килеп чыгар, анысы мин үзем хәлемнән килгәнчә тырышырмын. Әмма дә ләкин шушы кичәдә, хөрмәтле тамашачылар, мин шигырь укып кына түгел, сезнең ничек тыңлавыгызны күреп, сезнең ничек мөкиббән булып безнең хикмәтле сүз ияләре безнең сүзенә мөкиббән булуыгызны күреп сокланасым Көтеп килә. калабыз тамашачыларны. Ә бүгенгә саубуллашабыз.